Атнаның безнең репортажга эләкмәгән гаҗәп хәлләрен Данил Сафаров җиткерә. Кодак вакыты. Исәнмесез. Узган кадакта шушы видеоны күрсәткән идек. Алтайда бер ханым Медведев каршына тезләнеп, җылы су сорады. Премьер апага ярдәм иткән, үзе бу хәлне булай аңлатты. Я нажал на какую-то кнопку, и все заиграло, заработало, и деньги нашлись, диде Медведев. Я не волшебник, я только учусь дигән кебегрәк яңгырады бу. Илдәге бөтен проблемага да минем дә президентның да кулы җитми, урында шөгыльләнегез, диде Медведев. Нехорошо. Кайвакыт җитәкчене эшләтер өчен аның җитәкчесенә шакырга кирәк шул. Алай да булмаса, җитәкчесенең җитәкчесенә. Менә бер мисал. Бу атнаны Ставрополь өлкәсендә бер түрә халык белән очрашуы вакытында менә шушындыйрак мөгамәләдә булды. Если вас еще не выгнали отсюда, вы восприняли, сидите и молчите, пожалуйста. Куып чыгарам диме? Икенче көнне планеркадан үзен куып чыгардылар. Сез миндә бүтән эшләмәячәксез, диде губернатор. Рәхмәт, диде тегесе. Һәм чыгып китте. Рус әйтмешли, вот и поговорили. Можете выходить с планерки. Вы не будете работать у меня в правительстве. Спасибо. Счастливо. Людмила Зотова исемле диетологның кечкенә генә бер сүзен зурлап язмаган матбугат калмады бу атнаны. Татар милли ризыгы шәкшәкне ул кеше сәламәтлеге өчен иң зыянлы ризыкларның берсе дип атады. Шәкшәкне генә түгел, майда фритюрда кызган бөтен ризыкларны да әйтте ул. Әмма яңалыкларга бары тик шәкшәк кенә чыкты. Әйтерсең, диетолог татар милләтенә каршы һөҗүм башлаган, шәкшәк белән коралланып. Моннан соң татарлар чит төбәкләргә кунакка чыкканда нәрсә кыстырып барыр инде. Ничек инде иң зыянлы ризыкны күчтәнә җитеп бирәсең? Бу татлы ризык Эмиратка да барып җиткән иде, космоска да очырттылар. Хәзер бәйрәмнәрдә бушлай шәкшәк өчен сугышуларда күрмәбез мөгаен. Гомумән, диетолог апаның бу чыгышыннан соң татар тормышы элеккечә булмас инде. Онищенконың «Губадия – это не мужская еда» дигән фәнни ачышыннан әле айнып кына килә идек лабаса. Мәрхүм Черномырдин әйтмешли, никогда такого не было. И вот опять. Губадия – это не мужская еда. Ну как это? Обижаете. Казаннан Мәскәүгә машина белән барсагыз, Чувашияны узасыз, аннары Түбән Новгород өлкәсен һәм сак булыгыз. Владимир өлкәсе каршы ала сезне. Ә мондагы юллар киндер-сюрприз. Умом Россию не понять, когда вот такие вещи, вот видишь, едешь себе, хопа, и столб стоит посреди дороги. Это тоже еще не все. Хоп, и в полполосы опять столб стоит. Берәүгә берәү ошый, баганага терәү ошый. Әмма бу ул очрак түгел. Баганаларның булай юл уртасында тырпаеп торулары берәүгә дә ошамады. Бу видео интернетта күңелсез мәзәккә әйләнгәч, аңа өлкә губернаторы да игътибар иткән. Юлның бу өлеше өчен җаваплыларны ул нишләтте? Дөрес, эшләреннән алды. Менә бит рәхмәт төшкере. Мәсьәләне шишәр өчен Медведевка да тезләнәсе булмады хәтта.